Чираттагы котлау хатыбыз Иске Кулатка районы Иске Атлаш авылына аша. Бүген үзенең матур туган көнен якташыбыз Якупова Нурия Рафатовна каршылый. Шул форсаттан аны кызлары Гүзәл, Гөлфия, уллары Марат, Марсель, Газинур, оныклары Алмаз, Амина, кияүләре Раил, Артур ихластан котлыйлар. Әлеге теләкләргә шулай ук Рахимовлар гаиләсе дә кушыла. Безнең якыныбыз 1967 елның 12 октябрендә Урта Терешка авылында Мөхәммәтҗановлар гаиләсендә 6нчы бала булып дөньяга туа. 1988 елда Югары Терешка авыл егетенә кияүгә чыга. Матур тормыш кырып яши башлыйлар. Әтиебез белән 5 бала дөньяга китерәләр. 2010 елда гаиләбезгә зур кайгы килә. Кызганычка каршы бик иртә әтиебез вафат була. Ләкин әниебез сыгылмады, бөгелмәде. Безне аяк искә бастырырга бар көчен куйды. Әнкәй, котлау хатыбызның башында сиңа бу дөньяда иң олы зат, гомер бүләк иткәнең өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Без бәхетле балачак күрдек. Өз башыбыз тулы, табыныбыздан ризык өзелмәде. Ни сораганнарыбызны, ни теләгәннәребезне әткәй белән үтәргә тырыштыгыз. Барыбыз да без үз урыныбызны бу тормышта сезнең ярдәмегез белән таба алдык. Бу бәйрәмне үзеңнеке генә дип торма. Бу бәйрәм безнеке дә. Син бар чакта туган өебезнең уты сүнмәс, авылга кайтырга мөмкинлегебез булыр. Бу озак шулай булсын иде. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе ул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәрчак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде шатлыкка күмиек бүгенге бәйрәмең көненә. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Эләшәсең бар йөрәк җылыңна. Бала онук һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын. Шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шаугыр килеп өебезгә бар туган дусларын тулсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. Мин яшәнкәем, бары шатлык белән эләшеп тик бәхет безләргә. Хөрмәтле Нурия Рафатовна, балаларыгыз юллаган матур теләкләрне сезгә чәчми-түкми җиткердек. Җырны да сәлам итеп юллыйбыз. Ул сезгә ошар дип өметләнеп калабыз. Барысы
giderge dip suzam Матур чәчәк бәйләме Мин яратам сине